Хайрлы күн, хурматлы кунаклар, кадерлі достар. Добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья. Сегодня мы с вами присутствуем на церемонии открытия мемориальной доски, увековечивающей память народного артиста России и Башкортостана, лауреата Государственной премии Республики Башкортостан имени Салавата Юлаева Загира Валитова. Хайрлы күн, хурматлы коллегалар, хурматлы иптештер, достар, Заир Суфьяновичтің якташтары, барыгызга сын күңелдән сәламләйм, күрүемә шатмын. Бүген бездә Заир Суфьянович безне үз янына дип әйтәм инде йыйып алды. Үзе безнең менән булмаса ла, уның исеме бүген, уның мирасы безне берләштерә. Дорогие друзья, дорогие коллеги, земляки Заира Суфьяновича, искренне рада вас всех приветствовать. Действительно, сегодня знаменательное событие. Мы открываем мемориальную доску на доме, где проживал народный артист Российской Федерации, Республики Башкортостан, лауреат премии, Государственной премии имени Салавата Юлаева, один из наших столпов, тех людей, на которых держалось театральное искусство, человек, который внес всю свою душу, все свои силы вложил для того, чтобы театральное искусство процветало. Открываем сегодня мемориальную доску Загиру Суфьяновичу Валитову. Действительно, вот мы росли с самого детства, ходили на спектакли в наш любимый Башкирский академический театр и смотрели вот на Загира Суфьяновича, на наших любимых актеров и молились на них, как на богов, скажем так. Это было что-то недосягаемое. И сегодня действительно огромная честь открывать, принимать участие в открытии мемориальной доски его памяти. Hörmətli millətdaşlar, sınab da bugün bik şunda mühim bizim üçün gün. Zahir ağayның ismi bütəbidgələ bildəli. Əlbəttə bizim ardaqlı şəxslərimizdən biri. Bugün biz onun ismin мәңгеләштерәбез. Əlbəttə ошында булган Тақтаташ ул буынтарга бит инде сәлам дип әйтә буны бүгенге көндән. Ошо катмарлы осырда, ошо айдарда дип әйтәк, без яңадан үлем, яшәү турында бөтенләй караш үзгәрә бит инде, шундый сиргә бәйле бит инде. Шуның өчен менә әле бөтәбезгә билдәле безнең актерлар арасында, безнең дуслар арасында ла олы яшьле Гайдар апайлар бар һәм әлбәттә уларның бөтәһе лә ошо безнең мирас итеп калдырган эзләре, бөтәһенең дә шундый хәтердәрен хакларга кирәк. Шуның өчен театрның итәкчелегенә рәхмәт белдерәм. Катына әйтеп үтербез, Заһир агайның әлбәттә шундый мәңгеләштерү ул зур дәүләт ягыннан ихтирам да, игътибар да һәм әлбәттә безнең үсеп килгән балаларга, яшь актерларга шундый зур мисал булып тора. Иң беренче барыгызга ла исәнлек, саулык теләйм. Бүген минем өчен, мен театр әһелләре өчен бик олы вакыйга. Безнең халкыбызның шәхесе Заһир Валитовка без Тақтаташ асабыз. Бер уйлаһаң, Заһир Валитовка хәзер бер нәмә кирәкми инде. Бу вакыйга безнең өчен кирәк. Бездән һуң килгән буындар өчен кирәк. Чөнки бу Тақтаташ ул хәтер һәм кадер тактаһы дип атала. Шуңа күрә был стенала торган тактага карап, бөтенләй белмәгән кешеләр дә Заһирды кем булган икән кызыксынырлар, белергә тырышырлар. Һәм ошо Тактаташ хәтер ниндәйдер яшь буынга ынтылыш биреп, киләчәктә безнең халкыбызның арасыннан да шәхестәр үсеп чыгарына өмет уятыр дигән ышаныста каламын мин. Бергә эшләнек, кайгылар да, шатлыктар да уртак булды. Шуңа күрә мин бик шатланам бүгенге театр коллективына, уның итәкчеләренә, безнең хөкүмәтебезгә бuna шундай кешеләрне мәңгеләштерү, уны хәтер һәм кадер итәргә тырышулары өчен мин зур рәхмәт белдерәм бөтә республикабызның театр әһелләре исеменнән.
Bizim rayında Zahir Agay'da bilmegen, anın icadın көрмәгән, карамаган кеше юктыр. Барыһы да күреп, белеп, аны исләрендә тоталар бит инде. Захир агай белүсә безнең районның Вәли тауында туып үсә, атаһы һугышка китә. 7-12 кавалерийский дивизияга барып, шунда батырлар һәлак була бит инде. Шуннан ул өләсәһенә кайтып, Нарбут авылында 4 класс укып, Юмагжа мәктәбен 10 класс бетереп, шуннан ушы Өфө каласына китә. Угансы ул китер алдынан хозяйствола, колхозда эшләй бит инде, комбайнда йөри. Шул ук вакытта завклубта булып эшләй. Шуга аны ул халыктан сыккан, әсеһен дә, сөсеһен дә белеп үткән безнең ардаклы якташыбыз. Шуга без аны онытырга хакыбыз юк. Ул Башкортстандың, Рәсәйдең, моны әйтеп үттеләр бит инде, халык артисты Салават Юлаев, дәүләт премияның лауреаты. Шуга без районда ла аның турасында моны район газеты Морадымында ла һаман сыгып тора, аның иҗатлары, уның турасында хикәяләр сыгып тора бит инде. Шулай ук безнең район музейында аның мөешен моны оештырып ята бит. Авылында дип уйлагайны, пока анда булмай. Шулай Гүмәгжала укыгас, моны уйлап Рабзия Равиловна безнең отдел культурамында школа искусствога Алла верха алда көндә может исемен кушырбыз дип уйлайбыз инде. Захир агай ул бер караганда бuna нетипичный актер булды тинеләр безнең труппалар, безнең бөтенләй безнең сәнгате бездә. Ну әйтергә кирәк инде сынлап та башкорт театр сәнгатенә генә түгел, гомумән башкорт сәнгатенә ул сәнгатендә зур шәхес булып торган, шул урынын билгеләгән безнең Захир агаебыз. Һәм нетипичный булды сынлап та, ни өчен дигәндә, үзенә генә хас уның бuna рольдәре булды. Һәм ул һәрбер ролендә ул бuna роль гына түгел, образ гына түгел, шул образына үзенең фикерләрен һала белде. Үзенең тормышка карашын һала белде. Бuna шуның менән ул нык кыйммәтле, бuna безнең профессиялар, шундай ни булһа кешеләр, ул бик кыйммәтле бер әйбер безнең профессиялар. Мин бuna хәтерләйм, без Мәскәүгә гастрольләр белән баргайнык. Элек без еш йөри торгайнык, зур, озак гастрольләр анда бер ай ята торгайнык Мәскәү, Ленинградларда. Һәм бuna шул Мәскәүдә бит инде безнең критиктар, күренекле Мәскәү театроведтар, улар анализ ясый торгайлар безнең спектакльләргә. Һәм бuna шунда Захир агайды улар бик әйттеләр бuna, выделять итеп әйттеләр безнең труппала, интеллектуальный актер дип. Бүгенге заманага тура килгән актер дип. И шунда Рифкат Вәкиловның сүзләрен хәтерләйм. Ул әйтте, минем труппала есть один, в моей труппе есть один актер, который на сегодняшний день может сыграть абсолютно все. Это Захир Валитов. Битәгезгә лә зур рәхмәт. Туган коллективыма рәхмәт. Һәм хөкүмәттән килгән үзебезнең культура министрына, Кыргызстандан килгән Тумырбайга, үзебезнең Юрак райондан килгән район башлыгына һәм культураны алып барган Рәмзиягә рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әлбәттә, шундай заманалар китте. Тегерәк бер көндә менә эшләп калырга тырыштык дигән һымак инде. Үземнең театрыма рәхмәт инде, бuna икән яшәп булган булыр инде. Матур итеп хәтер кисә үткәрделәр. Йылы матур кисә булды. Бик күңелем булды. Битәгезгә лә, коллективыма, тугандарыма һәм якташларыма зур рәхмәт. Мин беләм, Захир оҗмахта ул. Мин шуның менән күңелемне тынычландырам. Ул оҗмахта, сөнки ул бер гөнаһсыз кеше иде. Аның исендә бер генә лә каралык булмады. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, сакырылган кунаклар. Добрый день, уважаемые коллеги, приглашенные гости. Загир Суфьянович был одним из талантливых актеров нашего театра. И образы, роли, которые он создавал в нашем театре, отличались своей человечностью, жизненностью. А сам он обладал исключительно тонким чувством юмора. Сегодня я хочу от имени коллектива нашего театра
поблагодарить республику, руководство Республики Башкортостан, руководство Министерства культуры, администрации городского округа город Уфа за предоставленную возможность установки мемориальной доски и возможность увековечения памяти Загира Суфьяновича. А также хочу поблагодарить всех вас, кто сегодня с нами на данном мероприятии. Спасибо всем огромное. Захир ағайды мен бала сақтан білдім. Мына өзімді ислей башлығынан алып, біз бірге яшәдік. Мына Киров урамында біз 7-нче этажда яшәдік. Сәрия апай менен Захир ағай 8-нче этажда яшәделәр. Мин Айгылу оның кесе кызы менен бер партала укып 20-нче мәктәптә шулай үттек инде бергә. Әле лә бына тактаташ минең анау 3-нче этаждагы детский бүлмәмдең тәдре астында. Мин бик нык рәхмәтлемен Захир агайга һәм Сәрия апайга. Мин һеҙҙе айырып та әйтә алмайым. Һеҙ минең өсөн бер кеше һымаҡ инде. Сәрия апай мине бәләкәй саҡта мәктәптән гел ала торғайны. Шулай бергә яшәнек һәм Захир агай менән миңә режиссер булып ҡайтҡас бергә эшләргә бәхет татыны инде. Кәкүк Ҡоҙаса, Мәжит Гафуриҙың Ҡыҙыл йондоҙ спектакльдарында ул бик төп ролдәрҙе уйнаны һәм уның менән репетировать итеүе прямо мәктәп һымаҡ ине. Бына особый актер дип әйттеләр, ысынлап та. Ул шундай амплуа һирәк, ул интеллигент ине, ул сәхнәлә ученыйларҙы, интеллигенттарҙы уйнаярлыҡ актер ине. Сәрия апай рәхмәт. Һәм бөтәгеҙгә лә рәхмәт. Спасибо большое. Приглашаем присутствующих к возложению цветов. Дорогие друзья, торжественная церемония открытия мемориальной доски, посвященная памяти Загира Суфьяновича Валитова, завершена. Разрешите поблагодарить всех за участие в этом мероприятии.